Хайырлы кеш, эфирде яңалыклар, студияда Рим Авзалова бүгінгі шығарылышта. Яз келуінің бірінші белгісі үзәк урамнардағы туйларны қомыш япма белән қопладылар. Бір очрашу үзе бір гомер. Татарстан мөфтиенең урынбасары Ширле Сәфәр белән Мөслимгә килде. Бездән башка булмый, Ташлыярның уңган кызлары махсус хәрби операция өчен саклану челтәрләре үрә. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак бүген гадәттән тыш хәлләрне кисәтү буенча комиссия утырышы узды. Анна район башкарма комитеты җитәкчесе Ирек Салихҗанов алып барды. Утырышта язгы ташуга әзерлек мәсьәләләре каралды. Җаваплы хезмәтләргә кар сулары агу өчен труба башларын ачу, буаларга керү юлларын чистарту бурычы йөкләнде. Ак елгасында су биеклеген контрольдә тоту кирәклеге әйтелде. Район текләндерү һәм яшелләндерү җәмгыяте хезмәткәрләре дә язга әзерләнә. Алар декоратив агачларны кардан арындыра. Шул ук вакытта туйларны камыш белән терәләр. Агачларны төрүнең сәбәбен Лилия Шәймиева өйрәнде. Пушкин урамындагы туй агачларын саклау өчен төрле ысуллар кулланыла. Бу елны да җәмгыять кызлары камыштан ясалган мата белән туйларны төрде. Язга әзерләнә башладык инде, туйларны капладык. Ел сайын туйларны шушлай каплыйбыз. Кояш ашамасын өчен башка елны bütün туйларында каплыйдырык. Быел инде бәләкәйләрне капладык. Менә шундый эшләр бар инде безнең. Кардан чистартабыз, төпләрен чистартабыз, туйларның, улларныкын. Мен да беренче ел гына эшлим инде. Беренче эшләсәм дә, мен да бик кеше, апалар мине эшләргә өйрәтәләр. Туйларны бәяшәктек. Мотор калсыннар инде бик эшләмәсеннәр дип инде салкын көннәрдә. Biz аларны шушы февраль азагы март башларында бәйлибез инде. Кояшны итеп карый башлагач, бәләкәйләрен генә быел бәйләдек. Үсеп китсеннәр дип, җәй буе алар безнең урамнарны моторлап утыралар. Моторлык мөслимебез өчен үзебезгә кирәк. Агачларны төрү һәм каплау өчен кибетләрдә әзер материаллар булса да, оешма кызлары шималны үзләре әзерли. Ни дисәң дә табигый материал ышанычлырак. Кызлар камышны да үзләре җыеп кайткан, үзләре үк үреп тә куйганнар. Туйларны тәрбияләү шактый күп көч сорый торган хезмәт. Мөслимебезне ямьләп утырган туй агачларына табигатыбыз да мехрибанлы булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Теплиц участогында да эшнең кызган чагы. Текләндерү һәм яшелләндерү җәмгыятенең 7 теплицасы бар, икесендә бүген эш бара. Калган теплицаларда да сезон дәвамында үсентеләр урын алачак. Теплицада эш апрель азагы май башында төгәлләнәчәк. Әлегә биредә пикировка бара. Солкыннары, бураннары белән ялыктырган кыштан соң теплицага килеп керү белән күңелне җылылык биләп ала. Яшеллек, чәчәкләр күзләрне иркәли. Районның төзекләндерү һәм яшелләндерү җәмгыяте эшчеләре ел әйләнәсе эштән туктап тормый. Безнең елдагыча петуниялар булачак. Әлеге дә баягы шарларга цинерарийларны утырттыгалар, тишелделәр. Хәзер бигонияларны һәм колиусларын белән композиция ясарга шап китте безгә. Аларны кертәбез. Аннан соң Банковский урамында теге төрле төсле целлозиялар, әтәш кикрикләрен аларны кертәбез. Бу күмәк көч, менә мөслимебезнең матурлыгы, безнең оешманың барс әгъзасы да бөтен кешесе дә катнашкан күмәк эш. Егет кызлар бу көннәрдә 1 еллык һәм күп еллык чәчәк орлыкларын чәчү, трамбовка, пикировка белән мәшгуль. Пикировка үсентеләрнең тамырлары ныгысын өчен эшләнә. Шулай иткәндә үсентеләрне күчереп утыртканда тамырларга зыян килми. Тоз тутырам. Кызлар тутырганнан соң шуныга чәчәкләрне пикировать итәләр. Җәй буе шул үсемдәге урамдагы чәчәкләрне мотор итеп сакларга кирәк. Я родилась весной, может, поэтому и нравятся мне цветы, вот, посадка, пикировка вот этого всего. Работаю я здесь уже 8 лет почти, и знаем, как ухаживать, как опрыскивать, удобрять, ну, растить, в общем, все цветы. Ну, работа мне очень нравится, пикировка тем более нравится. Вот. Вносим свой вклад в красоту. Быел кызлар 100 меңнән артык чәчәк үстерергә планлаштыра. Оның 70% чәчелгән инде. Чәчәкләр елдагыча Мөслимнең үзәк урамнарын, кояшлы кыял паркын, скверларны бизәячәк. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.
Рамазан айы бара, көн сайын ифтар мәҗлесләре уза. Бу атнада Мөслимгә Татарстан Республикасы мөфтиенең беренче орынбасары Илфар Хәзрәт Хәсәнов килде. Ул ифтар мәҗлесендә дә катнашты. Изге Рамазан айында шәрәфле кунаклар килүе аеруча көтеп алына. Узып барыш атнада Татарстан мөфтиенең беренче орынбасары Илфар Хәзрәт Хәсәнов Мөслимгә эш сәфәре белән килде. Ул район башлыгы Альберт Хуҗин белән очрашты, аңа Коръән тәфсире бүләк итте. Мөслим районында яшәгән дин кардәшләребезне, милләттәшләребезне 11 айның султаны булган Мөбарәк Рамазан шәриф айлары белән ихлас күңелемнән котларга телим. Аллаһ Тәгалә саулык, сәламәтлек, истиқамәт насип әйләп Раббым. Бик матур, бик нурлы менә шушы Мөслим районында да бәйрәм хисе тудырылган. Әлхәмдүлиллаһ, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә тынычлык, иминлек, бәрәкәт иңдереп, шушы җирлектә яшәгән дин кардәшләребезнең, барча мөселманнарның Аллаһ Тәгалә тоткан уразаларыбызны, күрсәткән ярдәмнәребезне, эшләгән игелекле эшләребезне кабуллардан кылса иде, я Рабби. Илфар хәзрәт Җәмигъ мәчетендә районыбыз имамнары белән очрашты. Районның аксакаллар шурасы җитәкчесе булып эшләгән Расих хәзрәт Каюмовка Татарстан Республикасы мөфтие Камил Сәмигуллинның һәм Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтенең аксакаллар шурасы рәисе Айрат Аюповның рәхмәт хатларын тапшырды. Бүгенге көндә инде әлхәмдүлилләһ шөкер, үзебезнең районыбызның үзәк мәчете, Җәмигъ мәчетендә очрашулар бар, очрашулар була. Шушы очрашуга ният кылдык. Аллаһның рәхмәте, Аллаһның хикмәте белән үзебезнең республика җирлегеннән дин белгече килә, һәм инде аның вәгазьләрен тыңлап, үзебезнең гыйлемнәребезне арттырырбыз, һәм инде үзебезнең яшәешебездә кулланырбыз дигән теләкләрдә, өметләрдә калабыз. Рамазан айының рухы районнарыбызның барлык авылларында сизелә. Мәчетләре булмаган авылларда да дини тәртипләрне саклап яшәргә тырышалар. Шуганка авылы шундыйлардан. Тәрәвихкә күрше авылга барабыз, Балан авылына. Безнең авылда мәчетебез юк. Төзеп киләбез. Менә хәзер инде стенасын төзеп куйдык. Түбәсен ябарга токталар алып кайттык. Шуңа менә җәй көннәрендә Алла бирсә, шушының түбәләрен ябып, аннан соң инде тагын да төзеп бетерү ягында йөрибез инде. Кунак район күләм ифтар мәҗлесендә катнашты. Изге ай турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәллям сөннәте хакында вагаз сөйләде. Авылларда тәравих намазларына йөрүчеләргә күчтәнәчкә хөрмә җимешләре таратылды. Гөлнар Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Райондашларыбыз махсус хәрби операциядә катнашучыларга төрлечә ярдәм күрсәтә. Ташлыяр уңганнары егетләргә ярдәм итү өчен вакытларын да, көчләрен дә кызганмый. Махсус хәрби операция башланганнан бирле алар 125 саклану челтәре үргән. Бу эш бүген дә дәвам итә. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Авыл мәдәният йортында махсус хәрби операциягә егетләр өчен маскировка сеткасы үрү дәвам итә. Бүгенгәчә алар 120 дәнә маскировка челтәре үреп җибәргән. Озак яна торган шәмнәр, шырпылар, күпләп җылы кием салым, одеял, юрганнар да озатканнар. Токмачлар кисеп җибәрәбез менә. Яңа һөнәр үзләштердек дисәк тә була, шәйләр белән шәйләр тутырабыз. Инде бер партия җибәргәнек, менә бүген көндә тагын икенче партия тутыру бара. Үлән шәйләрне шималны инде авылдашларыбыз ярдәм итә, алып килделәр. Шәйләр алып килделәр, кушып җибәрергә. Аларга бик зур рәхмәт, авылыбызның волонтерларына зур рәхмәт. Менә шушылай булышырга, изге эштә булышырга йөрибез инде без. Көн саен килергә тырышабыз, без бит инде хәзер эштә түгел. Инде файдасы гына булсын үлгән сеткаларның, менә шәйләр барып җитсен, аларның тәннәрен, җаннарын җылытсын. Менә шулай исән сау гына әйләнеп кайтсыннар егетләребез. Безнең иҗат төркеме килгәндә дә кызлар эш белән мәшгуль иде. Бер төркем кызлар токма җәеме әзерли, кисә, икенче төркемдәгеләр шифалы үлән чәйләре тутыра. Җылы теләкләр теләп, дугалар укып тупланган ярдәмнең шифасы, ярдәме булсын иде ди волонтерлар. Безнең Ташлыяр авылыннан 7-8 егетебез махсус хәрби операциядә. Инде һәлак булучылары да бар арасында. Без менә ничектә булса аларга ярдәм итәргә тырышабыз. Иртән киләбез, сетка үрәбез, токмаш кисеп җибәрәбез. Җылысын ничектә алар шунда булса да, җылысын тоеп, безнең җибәргән токмашларыбыз белән ашлар ашасыннар иде дигән теләктә калабыз. Опаларыбыз бик актив, иртән киләләр, кич киләләр, менә нигенә сетка гына үрмибез, шәйләр тутырабыз, әнә токмаш, аннан соң ул гына түгел, күлмәкләр җыеп җибәрәбез, одеяллар җибәрдек. Бик күп инде безнең җибәргән әйберләр. Аллаһка шөкер, Рүзәлгә я илтеп бирәбез, я Рүзәл үзе килеп ала.
Тошлыярлылар маскировка шелтерләре үрүдән тыш солдатларга киптерелгән сухарилар да әзерлей. Авыл халкы көче белән йон юкбашлар җылы кием салымда тупланган. Маскировка үрүчеләрнең күпчелеге өлкән яшьтә булуына карамастан, эш хәрәкәтләренә күз иярми, иллебез иминлеге өчен изге көрәштә бердәм булырга кирәк диялар. Егетләргә кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тырышабыз. Инде файдалары гына тисен, үй җылысын тыеп, чит җирләргә сугышып ятсалар да, алар безгә бит якын кебек хис итәбез аларны. Акып шәмнәре ясадык, җүешләнеп, аяк киемнәрен киптерергә, җылынырга, узак яна торган шырпылар, әле менә Рүзәл күптән түгел генә китте. Тоже менә үземнең кулдан килгәнчә җылы одеялларым бар иде, аларны җибәрдек, җылынып әзрәк файдасы тисен дибез инде. Гуманитар ярдәм узатуда тырыш хезмәт куйган Рәмзия Габдуллина, Сәкинә Шайдуллина, Флүрә Харисовага хәрби хәрәкәт ветераннары туганлыгыннан рәхмәт хатлары тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Кичә махсус хәрби операциядә катнашучыларның әниләре һәм тормыш иптәшләре хөрмәтләнде. Халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан оештырылган чара кафеда башланды. Гүзәл затлар район башлыгы Альберт Хуҗинның һәм имам мөхтәсиб Иргиз хәзрәт Сынгатуллинның тәбрикләүләрен кабул итте. Ифтардан соң кунаклар Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йортында үзешчәннәрнең концертын карады. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга даими ярдәм итүче волонтерларга район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Узган шимбәдә Алтын балык фестивале узды. Бәйге быел 9-нчы тапкыр оештырылды. Мөслим күп районына 200-дән артык балыкчы җыелды. Күрше-тирә районнардан да килүчеләр күбейде. Фестиваль гадәттәгечә иң-иңнәрне ачыклады. Кояшлык ял зонасында мондай чаралар үткәрү матур традициягә әйләнде. Киләсе елга бу бәйрәмнең юбилее булачак. Мөслимләр өчен балык тоту иң популяр ял төрләренең берсе булып тора. Ярышларга чит район һәм шәһәрләрдән дә килүчеләрне күреп сөендек. Үзләрен сынарга дип иртән-иртүк 58 балыкчы теркәлде. Халык күбәйгәннән күбәя бара, балыкчылар яратып киләләр. Менә быел инде безнең регистрация үткән балыкчылардан 58 участник бар, хатын-кызлар да бар, балалар да бар участвуйте. Һәм инде иң мөһиме төрле шәһәрләрдән киләләр. Әлмәт, Шаллы, Минзәләдән бар, Сарбандан килделәр, Азнакайдан килделәр менә белеп. Шул бу инде 2нче елга юбилейный булачак, 10нчы. Бәлкидән балыктан бейкән вакыттан җәй буена, кыш буена дигән шикелле. Әйткәндәй, лучше балык тотып тору өчен өйдә каршы тузгырамаган эшләгәнчә. Монда килеп бәлкем дусларны күрәсең, ниләрне күрәсең. Элеге ел буе күрмәгән кешеләр шырый. Без Әлмәттән килдек. Һәр ел йөри торган кешеләр монда фестивальгә, сезнең фестивальгә. Бик яхшы фестиваль, сезнең поддерживать итәбез инде. Вот рәхмәт сезгә. Быел мөслимләр белән бергә Сорман, Йоршоллы, Әлмәт, Азнакай балыкчылары да үз көчләрен сынап карады. Арада бу шөгыльгә җаннары, тәннәре белән бирелгән тәҗрибәле балыкчылар гына түгел, үзләрен сынап карарга теләүче яшьләр дә бар иде. Гаиләләре белән килүчеләрнең дә күп булуы сөендерә. Хәтта песиләрен, этләрен ияртеп килүчеләр дә булды. Кызым белән менә килдек, әтисен поддержать итәргә. Безнең әтисе инде 30 елдан артык балык төшә, опытлы. Балык тотарга яратабыз. Ел сайын җиребез инде балыкка. Беренче, икенче көннән алып торамын инде. Балык нык азарт бирә инде. Ул белмим. Җаклап булмый. Бер балык ашаганда тотам инде. Мин катнашу хәзер 2 еллап ләккән юк эштәйм. Быел менә ләгәлдем, штай малайна пыштым әле менә 3 яшьлек малай. Бер тапкыр балыкка. Мин дә балык тотуны спортивный азарт белән тиңлим. Үзем спортчы булгач, шуңа монда азарт, монда инде билгесезлектән син инде эшләп чыгарасың теге. Яңалык эшләп чыгарасың инде. Шул балык тоту үзе рәхәт. Беренчедән спортта да теге үзең ярышасың, үзең ял итәсең. Монда тоже үзең тотасың, үзең ял итәсең. Турнирда беренче 3 урынга лаек булучылар һәм аерым номинацияларда бүләкләнүчеләр иганәчеләр әзерләгән истәлекле бүләкләрне алды. Бу көнне гаиләләре белән рәхәтләнеп ял итүчеләр шактый булды. Балыкчы булган берәү дә бу чарадан читтә калмыйдыр. Барлык кунакларны кайнар чәй һәм учакта пешкән тәмле уха белән сыйладылар. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.
Җирлегебездә матур гаиләләр күп. Тойгылда ул җирлегендә яшәүче Энҗе һәм Мөнир Бахауовлар гаиләсе шундыйларның берсе. Матур итеп яши дә, җир җимертеп эшли дә белә алар. Бахауовлар гаиләсе турында Лилия Шәймиева әзерләгән сюжетта. 35 ел кулга кул тотынышып яшәүче Бахауовлар гаиләсен язмыш авыр сынаулары белән сынаса да, ир белән хатынның парлы тормышлары сыналган, әмма сынмаган. Әллә каян балкып утыручы йортның ишек алдыннан ук чисталык, пөхтәлек бөркелә. Өй эчендәге җылылык, тәмле аш-су исләре биредә уңган хуҗабикә яшәүенә ишарәли. Төгілді җирлегендә уңган булган гаиләләрбез бик күп. Бүген менә шушындый гаиләләрнең берсе Бахауовлар гаиләсенә килдек. Әгәр дә иренмәсәң, тырышсаң, авыл җирлегендә яшәү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Менә шуның мисалын бүгенге гаиләдә ачык күрерсез. Энҗи апа Яңа Сәйит авылы кызы укуын тәмамлагач, Казан училищесында аш-су осталыгын камилләштерә. Тормыш иптәше мактаулы һәм хөрмәтле укытучы Зиннур белән 2 малайга гомер бүләк итәләр. Тик бәхетләре генә озак булмый аларның. Башта тормыш иптәше аннары улы Булат фаҗигале төстә вафат була. Көрәш буенча Татарстан чемпионы, спорт мастеры булган Булат Вәлиевның исемен мәңгеләштереп, Мөсимнең Яңарыш районындагы бер урамына Булат Вәлиев исеме бирелде. Менә Булатымның инде шушында бүтән көрәшеп алган медальләрен Татарстан буенча, республика буенча дөнья чемпионы булды инде ул 60-45 ил арасында җиңеп дөнья чемпионы алды. Менә аның шушының бүлмәсе инде мин аның истәлек итеп шулай саклыйм инде хәзер әйберләрен. Аның үземә юаныч өчен инде кул эшләре белән шөгыльләнәм инде. Баны югалту бик авыр. Энҗи апа буш вакыты булганда алмаз мозаикасы белән чигәргә ярата. Яшь чакта аның тегү белән шөгыльләнә. Урын җир япмалары, мендәр юрган тышыклары тегә. Тормыш иптәше Мөнир абый да алтын куллы ир егет. Газ белән эретеп ябыштыручы, электр эшләрен 5 бармагы кебек белүче Мөнир абыйны авылдашлары чын оста дип йөртә. Энҗи безнең төгәл, чибәрлеге, матурлыгы бар, эшкә оста. Шуның да үзе минем күңелне яулады инде. Бергә тату яшәйбез, эшне yerine hatına kadar buluşmayı ver, ikini de yükünüm tiki tartıyor. Bakşada da birge, orada da birge, yaşaganı da birge. Энҗи апа белән Мөнир абый очраклы рәвештә танышып китеп, 35 ел матур гомер кичерәләр. Софка басарга санаулы гына эшләр калып килгән йортка газ кертергә дип аяк атлап кергән егет Энҗигә бер күрүдә гашыйк була. Тырышлыгы, мөлаем булуы, балаларымны үз итүе белән күңелемне яулады. Гомер буе улларыма чын әти булды ди тормыш иптәше белән горурланып Энҗи апа. Икебез бергә тигез итеп менә яшьләргә дә шуны әйтәс килә. Икең бергә тормышны бергә тартсаң, бергә эшләсәң, ул тынычрак, рәхәтрәк тормыштыр инде. Бахауовлар күпләп мал тоталар. Бакча тутырып яшелчәсен, җиләк җимешен үстерәләр. Энҗи апаның авылдашлары чәк-чәк остасы буларак та белә. Мөнир абый белән бергәләп корган тормышларын оныклары, аларның шат авазлары бизәп тора. Алга таба да тормыш йөген бергә тартып, аңлашып яшәргә насыйп булсын иде ди Бахауовлар. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Тойгылда авылында гомер итүче Гүзәл Хәлимова кул эшләре остасы. Аны авылдашлары гына түгел, күрше районнарда яшәүчеләр дә яхшы белә. Гүзәл ханым матур курчаклар, мультфильм геройлары Фуамираннан чәчәкләр ясый. Кул эшләреннән җанына рәхәтлек алам ди ул. Гүзәл Хәлимова һәм ул тудырган матурлык турында алдагы сюжетта. Әкият геройларын ыргак ярдәмендә җептән бәйләргә ярата Гүзәл. Джут шпагат ярдәмендә эшләнгәннәре аеруча үзенчәлекле килеп чыга. Балалар яратып карый торган мультфильм геройлары, әкият персонажлары да бик отышлы була. Сабый күзләре белән кабул ителгән дөньяны чынбарлыкка төшереп булу мөмкинлеге бөтен кешегә дә бирелми шул. Интернет читтәләреннән актармам, карыйм, үземә ошаганнарын алам, әмма дә ләкин алар барысы да интернет челтәрендә барып чыкмый. Һәркемнең үзенең идеясы бар, үзенең фикере бар. Менә мин аны да аңлата алмыйм инде. Алар үзеннән үзе туа менә. Гүзәл бик булган кеше. Аның шөгыльләре курчаклар, әкият геройлары ясау белән генә шикләнми. Изалон, Фоамираннан чәчәкләр дә ясый. Вазларга утыртып куелган аллы гөлле чәчәкләрдән кояш үзе балкып көләдер төсле. Матурлыкны бик яратам инде үзем, шуңа күрә матурлык эзлим. Менә интернет челтәрләренә, шул интернет челтәрләренә таянып инде карадым да, бик матур чәчәкләр ясый башлаганнар, яңа төр чәчәкләр, синевал дигән материал.
специально сатыра, вылбырысларда, озонларда бар. Шуны алып кайтып, менә мин шушындый матур чәчәкләр тудыра башладым. Бу инде моннан чәчәкләр генә түгел, төрле хайваннар ясарга була, төрле җәнлекләр ясарга була. Совет мультфильмнары персонажлары ойруча якынды райондашыбыз. Сөткә төшкән тышкан, крокодил, Гена, Ну погоди мультфильмнары геройларын балалар ойруча якын итә. Бер ай элек гүзәл синельная проволока белән эшли башлаган. Интернет мәктәптә эшләгәчтен инде балалар белән төрле конкурсларда катнашырга туры килә. Анда инде төрле конкурсларда төрле номинациялар бар. Шуңа карап инде шулардан чыгыбрак ясарга тырышам. Но күбрәк инде мин басым ясыйм мультфильмнарга. Чөнки алар бик матур, элекеге мультфильмнар бигрәк тә матур. Шуларга таянып, шуларны уйлап, менә ул кайбер вакыт инде йоклый алмаган чакларда була. Шул вакытларда инде минем менә күңелемдә шуны әйберне ясап карасам, шулайрак итсәм ничек булыр микән дигән уйларым бар. 2 ел элек гүзәл кейтеринг белән дә шөгыльләнә башлаган. Кабымлыкларның фәлән мең төре барлыгын гүзәл әзерләгән ризыклардан күреп татып белергә буладыр. Интернет челтәре аша бәйләргә өйрәнгән гүзәл вакыт үтү белән үзенең әллә нинди матур образлар, әкият геройлары тудырасын уйламагандыр әле. Бүген ул үз өстендә туктаусыз эшли, яңа эш алымнарын, яңа һөнәрләр үзләштерә. Балалар белән эшләгән кеше һәрвакыт яңалыкка омтылырга тиеш ди гүзәл. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Алга таба сез иманыбызга кайтып тапшыруын карый аласыз. Бездән аерылмагыз.